Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина, алга таба кайбер темалар турында. 42-нче комплекска безнең ишек алды программасы гамәлгә ашырыла. Шәһәрдәшләрне нинди үзгәрешләр көтә? Фатирларга җылы бирә башладылар. Иң беренче кайсы комплексларга? Татарстанда яшәүче тагын 22 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы да теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 24 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7087 очрагы теркәлде. Аларның 5999-ы терелгән, 40-ы узган тәүлектә. Фатирларга җылылык бирә башладылар. Хәзерге вакытта электротехник компаниясе территориясын һәм Ремжилстройга караган территорияны җылылык белән тәэмин иттеләр. 25 сентябрьдә 48 һәм 50 комплекста җылылык барлыкка киләчәк. 28 сентябрьдә Бумажников мәхәллә идарәче компанияләре планда тора. Җаваплылыкны шулай ук КамАЗ Жилбыт җаваплылыгы шикле җәмгыять, СК Продом, Татпромтек ТСЖлары көтәләр. Исегезгә төшерә торак йортларга җылылык бирү һава торышына бәйле. 5 көн дәвамында тышкы температура +8 градустан артмаса, система автомат режимында эшли башлый. Чаллы шәһәр судына Роспотребнадзордан ветеринария клиникасы адресына дәгъва килгән. Җирле халык рентген аппаратыннан файдалану кагыйдәләре бозылуы хакында хәбәр итә. Ул вакытта ветеринария клиникасының эшчәнлеге 2 айга туктатылган иде. Бу рентген чаллылар сәламәтлеге өчен куркынычмы? Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Вот наш рентген-аппарат, вот он опечатан в виде, он как пришел, так же стоит, вот на нем даже пыль, то есть мы его не эксплуатируем вообще, вот он как пришел, так и стоит в разобранном виде. Ветеринария клиникасы директоры Резида Губайдуллина Роспотребнадзор идарәсендә уға биргән рентген аппаратын күрсәтте. Клиника 2 ел инде торак йортның беренче катында эшли. Тиешле рөхсәт булмаганга күрә ветеринарлар аппаратны кулланмыйлар. Моның өчен башка бина кирәк. Бездә бар рентген-аппарат, но без аны белән куллана алмыйбыз, потому что ул безнең килгән килеш тә шул килеш җыелмаган килеш тора. Без аны белән куллана алмыйбыз, потому что безнең помещениегә позволять итми безнең помещение. Рентген аппараты электрга тоташмаганга куркыныч тарата алмый. Шәһәр судына клиника турында хәбәр килгән инде. Роспотребнадзор идарәсе рентген аппаратын алып куярга кушты. В обосновании своих требований истец указывает, что ответчикам не проводился радиационный контроль, исследование радиационной защиты, а также радиационный контроль при хранении аппарата. Истец также указывает, что согласно санитарно-эпидемиологическим нормам запрещено размещать в жилых зданиях и детских учреждениях рентгеновское оборудование. Роспотребнадзордан киләсе дәгъваларны булдырмас өчен рентген аппаратын башка бинага күчерү дә җитә. Ул күптән сатуга куелса да, әлегә сатып алучы юк. Елена Кириллова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ни өчен дәүләт учреждениесендә түләүле хезмәтләр? Шундый сорау белән безнең редакциягә яшь парлар мөрәҗәгать итте. Яшьләр сүзләренә караганда, Чаллы ЗАГСында дәүләт пошлинасыннан тыш никахны теркәү өчен дә түләргә сорыйлар. Ни өчен дәүләт учреждениесе хезмәтләре түләүле? Тулырак алдагы сюжетта. Ел башыннан бирле Чаллыда 2000-нән артык пар никахларын теркәгән. Узган ел белән чагыштырганда аларның саны 17%-ка кимрәк. ЗАГС идарәсе башлыгы хәбәр иткәнчә, бу пандемия белән бәйле. Хәзерге вакытта ЗАГСта эш яңадан торгызыла. Масочный режим, конечно, остается, но есть послабление, то, что уже в залах, исходя из квадратуры, у нас западный зал может помещать до 45 человек, восточный зал 25 человек и южный зал 20 человек. Никахлашу сарайында яшь парлар өчен 2 теркәү түре тәкъдим ителә. Беренче очракта яңа гаиләне дәүләт вәкаләтләре кысаларында теркәячәкләр һәм өйләнү турында таныклык бирәчәкләр. Яки өйләнүчеләрнең үз теләкләре буенча теркәүне өстәмә һәм акча хисабына тантаналы рәвештә үткәрәчәкләр. Рәүлә Зарипова билгеләп үткәнчә, ЗАГСта түләүле хезмәтләр 2009 елдан бирле күрсәтелә. Быел 2000 парның 60%-тан артыгы тантаналы шартларда никах теркәүен сайлаган. Естественно, торжественной обстановке за собой влечет это дополнительные такие услуги. Это как живая музыка, это красивый сценарий, обслуживание фуршеты, которые уже не входят в стандарт госуслуги. Это не госуслуги. Естественно, они оплачиваются уже платно, и все расценки, они утверждаются постановлением исполнительного комитета.
Бүгінгі күнде Шолы ЗАГСында никахны тіркеу 3900-ден алып 8200-ге қадар тіркелі. Бұл зал майданы һәм күрсәтелә тұрған хезмәтләр исемлегенә бәйле. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Безнең ишек алды республика программасы буенча төзекләндерү тулы көченә бара. 42-нче комплекста төзү эшләре башланырга да өлгермәде. Инде кыенлыклар килеп чыкты. Безнең төшү төркеме урында булып кайтты. 42-нче комплекста эшләр башланган гына әле. Эшчеләр бордюр ташын һәм асфальт катламын салдыру белән шөгыльләнә. Киләчәктә 180 парковка урынына төзекләндереп машиналар йөрү юлларын киңәйтергә кирәк. Күпчелек халык өчен йорт яны территориясын капиталь ремонтлау күптән көтелгән вакыйга. Даже скорые не всегда, а мусорные машины вообще бедные тут. Надо обязательно. Для рабочих надо создать комфорт, чтобы не мешал техника. 2 ел элек активистлар 400 000 сум күләмендә республика гранты тоткан иде. Әлеге акчага спорт комплексы һәм балалар мәйданчыклары төзелде. Безнең ишегалды кысаларында бу объектларда да эшләр дәвам итәчәк. В проекте предусмотрено освещение хорошее, то есть будут добавлены дополнительные места, везде установлены новые фонари, лавочки новые, мафы новые, на детские площадки будут дополнительно поставлены определенные мафы. То есть мы рассчитываем, где вот по грантам за эти годы мы поставили, выиграли гранты, поставили детские площадки, там мафы, допустим, добавлять меньше будем. Микрорайонда барлыгы 16 торак йорт исәпләнә. Безнең ишегалды программасы кысаларында эшләр 2 ай дәвамында барачак. Елена Кириллова, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. 26 сентябрь көне Шолда хәтер көне узачак. Шул уңайдан шәһәрдәшләр өчен автобуслар зиратларга кадәр хәрәкәт итәчәк. Транспорт иртәнге 7-дән 15 сәгатькә кадәр 30 минут аралык белән оештырылачак. Автобуслар Океан кибете тукталышыннан Вахитов проспекты аша һәм пединститут тукталышыннан Электротехников аша Орловка зиратына йөриячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Пробила бензобак и вам срочно нужен ремонт? Не можешь попасть в квартиру? Или же заболела любимая кошка? Найти все нужные службы вы можете через единую справочную службу. Отправьте текстовое или голосовое сообщение в удобном вам мессенджере, и наши операторы помогут оперативно решить проблему. Телефон 8 900 321 0909. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.